Ул генерал-лейтенант, первый секретарь Чехословацкого обкома Антонин Новак аның комиссары була, в его подчинении. Аннан соң аны бит замминистр иттереп куялар по кадрам. Рыленкога ошамый, Рыленко бит старшина булган во время войны, званиеда. Но теге Поболатов инде монда Яковенко теге секретарь була, аны үстерә. Шуннан соң между ними немножко неполадки. И ул язганда архивтан запросили, кто был звание до войны, войну, не, до войны, старший лейтенант. Шуннан соң моны чыгаралар. Ә по договору Европе, Варшавскому пакту у нас звание равняется, он генерал-лейтенант. А ул алтынына язган, что он генерал-лейтенант дип. Шуннан соң самозванец тегеләй болай. Бу Моны эшеннән освободить иткәч тә, бу тота да Чехословакиягә китә. Посол, посольствога звать итә. Даян Мурзин. Посол китеп и Уфага җибәрә самолетын. Бу тегендә Чехословакия белән отношения хуже Венгрия китте. Шуннан соң бит анда барып, уговаривать итеп йөрделәр аны. Хоть Мурзинны. Әйе, помпрокурор республики для начала. Ул анда әзрәк йөрде помпрокурор булып, ну, ошамады. И ул адвокатурага күчте. Аңа һәр елны, почти инде ел ярымга инде, мин аны яхшы беләм, ул мине белә. Нитә, элек беләдер инде бер 30 елдан да яхшы. Ни, В общем, Чехословакия аңа гарнитурлар, бөтен ни алмаштыралар. В общем, ул за счет них и живет. И улы Валерий тоже анда Чехословакиядә укыды. Куядадыр инде, белмим. Ну, за счет чехов. Полностью. Машина, квартира. Анда Вот шушы яңалык белән мин сезне әзрәк әйттем. Мин үз фикеремне әзер әйтим монда. Получается, получается, ул, конечно, Чехословакиядә күп эш эшләгән, и чехлар аны, значит, ташламаганнар. Ә безнекеләр? Ә безнекеләр в отместку аның татар булганына аны үтерергә әзер булганнар. Вот нәрсәгә. Үтерергә әзер булганнар. Тем более, Менә без нинди илдә яшәп ятабыз. Һаман да. Рәхмәт. То есть без эшлибез, без көрәшәбез, без сугышабыз, ә безне соңыннан фиг сиңа. Ни мәктәп юк, ни ни. Әйе.